Яшьләргә дә шундый мөрәҗәгать күбрәк курыкмасыннар, өйрәнсеннәр һәм чыннан да проектлар ул камилләштерә, үстерә. Минем тормыш рәвешем ул 100% татарча бара. Һәм ул сөйләшмәгән кешеләрне күргәнемдә юк. Габдулла Тукайның «Яшьләр» дип исемләнгән шигырендә мондый юллар бар. Сүнә яшьләрдә ут, кабыныр, кабынмас. Менә шуннан чыгып сорыйсым килә. Бүгенге яшьләр яңалыкка омтылучанмы? Әллә инде алар тиз сүнәләрме? Аларга кирәк бик тиз, кыска һәм күп информация. 10 ел буе бер эштә генә миңа калса эшләмәскә. Әлеге чарада бит инде антипремияләр дә бирелә. Без барыбыз да премияның нәрсә икәнен беләбез. Ә менә антипремияга килгәндә ул нәрсә? Татар кызы бәйгесенә килгәндә инде ул бәйге диләр, ләкин бу бәйге түгел, миңа калса бу шундый. Миңа калса һәрбер кызның тормышында була торган кичкенә сәяхәт. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыруда татар яшьләре, аларның кызыксынулары һәм туган телгә карата мөнәсәбәтләре хакында сөйләшербез. Кунакларыбыз Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Мөслимова һәм Татар кызы бәйгесе башкарма директоры Гүзәлия Гыйниятуллина. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез, хуш килдегез. Хәерле көн. Хәерле көн. Ничек кәефләрегез? Әйбәт. Башта әйбәтме? Инде чарадан соң бераз бушлык хисе дә бар кебек. Шулай да канәгатьлек һәм барыбыз да күрәбез кояшлы, җылы, рәхәт, бәхет. Рәхәт хис билеп ала димәк. Кызлар, сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшырубызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Кызлар, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле тамашачыларыбызны сезнең белән якыннанрак таныштырып үтик. Без хәтта махсус сюжет әзерләдек. Игътибар экранга. Татар яшьләренең каймагы дигәндә күз алдына Бөтендөнья татар конгрессында хезмәт куючы асыл кызларыбыз Ленария Мөслимова белән Гүзәлия Гыйниятуллиналар килеп баса. Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Мөслимова Башкортстан кызы. Казанга ул белем алуны максат итеп килә. КФУның татар теле һәм әдәбияты филологиясе бүлеген тамамлый. Студент чагында ук тормышын татар конгрессы белән бәйли. Ул оештырган чараларда катнаша, тора-бара үзе дә оештыручы сыйфатында эшли башлый. Бүгенге көндә ул Татарстанның Дәүләт Советы каршындагы яшьләр палатасы әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы булып тора. Гүзәлия Гыйниятуллина да Башкортстан Республикасыннан, шулай ук Казанга белем истәп килә. КФУның татар журналистикасы кафедрасында белем ала. Гүзәлия үзенең төп максаты итеп 21 гасыр яшьләрендә туган телгә мәхәббәт уятуны күрә. Халыкара татар кызы бәйгесенең башкарма директоры вазифасында ул шушы максатын чынга ашыру өчен тырыша. Шуннан да бу нәфис кызларның милләтебез өчен куйган тырышлыклары гаять зур. Уңышлары мулдан, илһамнары да ташып тора. Сокланмый һич мөмкин түгел. Менә шундый тырыш, милләт җанлы кызлар бездә бүген кунакта. Кызлар, менә шуннан да без сезнең эш гамәлләрегезгә карап, чынлап сокланабыз. Сез күпләр өчен үрнәк. Менә сезгә карап торам да, шушындый нәзакәтле, мөлаем, нәфис кызлар ничек итеп шундый зур эшләргә алынырга курыкмыйлар икән? Күз курка, кул эшли дигән шикелле бездә эмоцияга бирелеп утырырга вакыт юк. Проект чара артыннан чара. Без бит инде чыннан да хәрәкәтне беренче курстан башлаган кешеләр. Ул кинәт түгел, постепенно дип әйтик инде шулай, адым-адым, ел сайын, проект сайын эш арта, шулай күнегеп кирип китәсең инде. Ул синең, мин уйлыйм, милли хәрәкәттә эшчәнлек ул тормыш рәвешенә әверелә. Һәм ул ниндидер 3 проект ясадык та бетте түгел, ул яшәү рәвеше. Шул рәвешле ниндидер инде камилләшү, үсештә бара торгандыр, шулай бит? Әйе, проектларга килгәндә инде ул дөресен әйткәндә, иң беренче чиратта син проектны ясыйсың, күп еллар буе күп проектлар, аннары инде үз исемеңне булдыргач, ул проект сиңа эшли башлый һәм чыннан да
ул проектлар аша сине таныйлар, синең тәҗрибәң белән уртаклашырга, кешеләргә сөйләргә күбрәк. Шуңа күрә чыннан да яшьләргә дә шундый мөрәҗәгать күбрәк курыкмасыннар, өйрәнсеннәр һәм чыннан да проектлар ул камилләштерә, үстерә һәм башка. Менә хәзер бит инде популяр соңгы елларда шәхесне үстерү тренинглары, хәтта шул кадәр анда 100 меңләп түләп Мәскәүләргә барып, кайдадыр белем алалар, үзләрен прокачивают дип әйтәләр русча әйткәндә. Ул чынбарлыкта нәрсәдер оештыра башласаң, анда түләп кайдадыр барасы да юк. Менә юл картасын ясыйсың, утырасың, анда халык белән дә аралашырга өйрәнәсең, аның финанс ягыннан да төзергә, теге грамоталык ягын үзеңнең шамалый башлыйсың, анда фотографы кирәк, пешән базары фестиваленә килгәндә өстәлләре кирәк, скәтертләре кирәк, кешеләре кирәк, һәм шулай мин уйлыйм, без 10 ел дәвамында тренинглар узабыз шикелле хис итәм мин үземне. Һәрбер проект үзе бер шундый тренинг мәктәбе дип әйтергә була инде. Шулай итеп шарланасыз да инде, шулай бит кызлар. Менә Габдулла Тукайның туган көне уңаеннан шәһәребезне гөрләтеп, Камал театры каршындагы мәйданда "Мин татарча сөйләшәм" дигән акция булып үтте. Сез бит инде кызлар яшьләр белән турыдан-туры элемтәдә. Бүгенге көндә яшьләребез татарча сөйләшәләрме? Конкрет безнең бер яктан плюс яклары да бар милли хәрәкәттә, икенче яктан минус яклары аның без бераз шундый вакуумда яшибез дип әйтимме. Менә безнең һәрбер тирәдәге кеше, мин татарча белмәгән кешене күргәнем юк. Минем хәтта атналар буе русча сөйләшмәгән вакытларым да була. Димәк, минем тормыш рәвешем ул 100% татарча бара. Һәм ул сөйләшмәгән кешеләрне күргәнем дә юк. Алар бар, һичшиксез ул процент шулай ук бар. Һәм безгә бәлки онлайн ягыннан да күбрәк аудиторияга чыгу ягыннан менә казахлар бик кызык, матур алып бара медиа проектларын. Менә мин уйлыйм, татарларга ул бераз үрнәк ориентир буларак медиа проектларны тагын да үстерергә кирәк. Менә бүгенге яшьләрне ничек тасвирлап була? Нинди сыйфатлар хас? Яшьләр хәзер алар үз фикерле, алар ирекле һәм чыннан да алар үзләре телиләр нинди дә булса адымнар ясарга һәм телиләр җәмгыятьтән үз фикерләрен кабул итүне. Һәм миңа калса яшьләргә мөмкинлек бирергә кирәк. Аякларын чалмаска һәм менә проект ясыйбыз икән без шулай ук яшьләр белән эшләгәндә һәм чыннан да аларны шулай ук проект менеджеры, куратор итеп курыкмаска кирәк. Русча әйткәндә инде доверять. Шуннан инде чыннан да яшь кеше өйрәнә һәм бергә нинди дә булса команда туплап ул проектны да эшләп чыга ала. Ну, яшьләрдә ул бар инде, әйтик, темперамент дигән нәрсәдә, максимализм. Шуңа күрә без оешма буларак хәрәкәт итәбез. Ул шушы булган яшьләрнең энергиясын, әйтик, файдалы якка аны юнәлтер өчен, нәкъ менә шушы вакытта без дә үзебез кызу вакытта кирип киттек шушы хәрәкәткә. Хәзер инде ул безнең профессиональ иҗтимагый эшчәнлеккә әйләнде. Менә Габдулла Тукайның яшьләр дип исемләнгән шигырендә мондый юллар бар. Сүнә яшьләрдә ут кабыныр, кабынмас. Менә шуннан чыгып сорыйсым килә. Бүгенге яшьләр яңалыкка омтылучанмы? Әллә инде алар тиз сүнәләрме? Хәзер гомумән әйтәләр бит инде вакыт бич, безнең вакытның нашего времени, бич нашего времени дип, ул клиповый фикерләү. Аларга кирәк бик тиз, кыска һәм күп информация. Ул яктан ярты ел буе бер теманы кабатлап утырып булмый, аларга кирәк һәр вакыт хәрәкәтне яңартып торырга кирәк. Мин уйлыйм, бу һәр вакытта да булгандыр инде. Һәм хәзер интернет, технологиялар заманында ул бигрәк тә тагын да тизләнде. Бүтән нәрсә бик тиз бара. Син 5 минут бер чарада, бер юнәлеш белән утырасың һәм шул вакытта гибкость дип әйтәбез, soft skillларга керә бит инде ул безнең. Шулай ук үзеңнең фикер алыштыруыңны тиз процессларга шулай кушылып китү навыклары безнең
Демәк, инде тиз өлгер булырга кирәк, шулай бит. Менә журналистикада бар шундай сүз, конвергент журналистика, һәм миңа калса ул кешеләргә дә бик шундай дөрес сүз. Һәм менә Ленария дөрес әйтте, ниндидер кеше мәсәлән ул проектный менеджментны алып бара икән, ләкин параллель рәвештә ул икенче проектта СММ белән дә шөгыльләнә ала. Медиа булсынмы, теләге бар икән, фото юнәлеше булсынмы, шуңа күрә 10 ел буе бер эштә генә миңа калса эшләмәскә һәм ничек тә булса икенче юнәлешләрне дә үзеңдә ачырга, кабул итәргә, чөнки ул сине чыннан да икенче яктан күбрәк ачырга ярдәм итәчәк. Кызлар, менә мин татарча сөйләшәм проекты хакында сөйләшә башладык. Хәзер әйтегез бергәләп шул турыда сюжетта карап битек әле. Аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Мин татарча сөйләшәм һәр ел Татарстанда һәм татар дөньясында уза торган акция. Гадәттә төп чаралар апрель айында уза. Проектны чынга ашыручы Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Акциягә Татарстан министрлар кабинеты, Казан мэриясе, Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы, Бөтен дөнья татар конгрессы теләктәшлек белдерә. Акциянең төп максаты шәһәр мөхитендә татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү. Шәһәрдә яңа татар мәдәниятен формалаштыру эшендә ярдәм итү. Беренче тапкыр мин татарча сөйләшәм 2006 елда яшь татар галимнәре, иҗади актив яшьләр тарафыннан уздырылган. Акция татар теленең кулланышын популярлаштыруга юнәлгән иң үзенчәлекле һәм халыкта зур кызыксыну уяткан чараларның берсе. Акциянең төп чарасы 26 апрель көнне Бауман урамында уза торган концерт. Биредә яңа агым музыкасы вәкилләре, яшь шагыйрьләр чыгыш ясый. Төрле бәйгеләр оештырыла, акция логотиплары төшерелгән футболкалар, туш тамгалар таратыла. Быелгы чара әйтеп беткәнебезчә инде Бауман урамында түгел, Камал театры кашындагы мәйданда үтте. Ни сәбәпле мондай үзгәрешләр кертелде? Ул кем сер булмады инде, аны һәрвакыт бөтен җирдә әйттек. Ул куркыныч чараларын кабул итү форсатынан яңа гомумән нигезләмә бар ул безнең министрлар кабинеты каршында. 200-дән 300-дән катнашучы арткан чарада инде кирәк куркынычсызлык чараларын үтәргә. Моннан тикшереп кертергә тиешләр. Вазгыять та үзгәрә. Һичшиксез моңа яраклашмыйча булмый дип уйлыйм. Шуңа карамастан да быел инде без аңлыйбыз. Шуннан да эксперимент буларак та Камал каршына күчереп карадык. Әйтеп үтәргә кирәк, шулай да курыкмыйча дип әйтимме. Мин татарча сөйләшәм акциясының концепциясы гомумән ул мин татарча сөйләшәм дип нәкъ үзәк урамда чыгып әйтү. Чөнки анда туристлар, анда башка милләт вәкилләре, анда бит инде метродан чыккан, кергән кеше узып барган шәһәрне татар теленә күнектерү форсатыннан оештырыла башлады. Камал театры каршысы бик матур мәйдан, һичшиксез. Камал театрын татар урыны дип кычкырып әйтәсе юк. Камал театры иске татар бистәсе территориясы, ул инде теге запатентован дип әйтәбез бит инде ул милли рухны саклый. Ул былай да ул татар дөньясы, татар урамнары, анда берсенең дә шиге юк, шикләнми. Анда татар җәмгыяте, татар тормышы бәлки күбрәк кайный, чыннан да көн саен анда татар телендә театр бара. Менә нәкъ мин татарча сөйләшәм концепциясе ул башка нокталарда да Казан татарча сөйләшә дигән мәгънә. Шуңа күрә 2нче елга инде ничектер бергәләп хәл итәсе булыр. Ул Камал театрына хәзер күчте дигән сүз түгел. Бу эксперимент форматында яхшы эксперимент булды дип әйтергә кирәк. Кеше булды, күңелле булды. Шулай да яшьләргә инде куркынычсызлык чаралары турында аларга бик кызык түгел. Аларның кутырасы килә, аларның биисе килә, аларның энергиясын чыгарасы килә. Һәм ниндидер тимер барьерлар белән һичшиксез бу әзрәк күңелне кайтара торган күренеш. Менә әлеге чарада бит инде антипремияләр дә бирелә. Без барыбыз да премияның нәрсә икәнен беләбез. Менә антипремияга килгәндә ул нәрсә? Менә шул хакта да сөйләп үтсәгез иде. Исеме бик кызыклы. Грамм теге дипломына күз салсаң, анда гер төшерелгән. Авыр, ничә тонналы гер, аның да исеме тяжело с татарским. Шуннан да рәхмәт хатлары алу күңелле. Шулай да безнең Татарстан Республикасында дәүләт телләре кануны һәм без аны яшьләр тарафыннан инде 12 ел дәвамында мониторить итәбез. Татар дозор, Казан квест уеннары вакытында да шулай ук яшьләрдә гражданлык актив позициясын тәрбияләү форсатыннан алар кибетләргә кереп
бәйләнеп йөриләр бит инде. Исәнмесез, гафу итегез. Татар сөйләшәсезме? Казанда ике дәүләт теле, нигә сөйләшмисез? Сөйләшкән кешеләргә хәрефләре чәпеп ишекләренә, монда татарча сөйләшәләр дигән тамгалар калдырып. Шулай инде акция алдыннан гала концертка әзерләнгәндә безнең шулай бер төркем ул волонтерлар, иҗтимагый эштә катнашучы кешеләр, да журналистлар да бар. Бу бик ачык хәрәкәт һәм һәрберсен кем хәзер безне тыңлый ишетә кушылырга тәкъдим итәр идем. Анда ел сайын ул состав яңарып тора. Шулай итеп шалтыратып, ул бигрәк тә дәүләт органнарына билгеле инде карый, чөнки закон, канун буенча ике тел дәүләт теле үтәлергә тиеш. Шулай кем сонга сукмый, кем бер тигез ике дәүләт телендә дә эш итмей, шушы оешмаларны сайлап алып, без инде аларга антипремия тапшырабыз, тяжело с татарским. Ул быел аның инде барлык чыганакларда инде игълан ителде. Роспотребнадзор, чөнки соңгы 2 елдан да ашу халык белән бик тыгыз элемтәдә булды нәкъ шушы оешма пандемия сәбәпле. Анда игъланнар менә 2 телдә дә каралмаган иде. Без билгеле үзебез генә хәл иттек һәм чыгардык дигән сүз түгел, без аларга шалтыратабыз. Без аларга хат язабыз, официаль мөрәҗәгать. Анда без шундый оешма, бу 2012 елдан бирле мониторинг бара. Сезнең оятка каласыгыз килмәсә, сәхнәдә безнең 26 апрель көнне әйдәгез ниндидер чара кабул итик дип. Кемдер аны гомумән игнорить итә. Ул быел Казан су елгасы территориясы бу шулай ук 2 антипремия иде. Берсе инде Роспотребнадзор, берсе Казан су елгасы. Анда ул ПСО Казан төзелеш фирмасына карый, чөнки обслуживание конкрет шушы оешмага алышлы. Җавап килмәде. Роспотребнадзорга килгәндә алар бик матур гына җавап кайтарды, әмма ләкин рус телендә. Гадәттә инде татар телендә килгән мөрәҗәгатьләр ул шулай ук татар телендә җавап кайтарылырга тиеш. Без федераль оешма һәм безнең хәлебез, ресурсларыбыз 2 дәүләт телен чынга ашырга каралмаган дигән җавап. Бу өчен барлыкта дип әйтик, яшьләрчә әйткәндә отмазка. Чөнки Татарстан Республикасында сез эш итәсез икән, димәк, монда бит инде һәрбер ике телгә дә хөрмәт булырга тиеш. Һәрбер төбәктә үз кагыйдәләре бар. Менә безнең төп закон буенча, канун буенча кагыйдәләрнең берсе шул. Ләкин аларның менә Шуннан да бик кирәкле эшләр алып барасыз икән. Кызлар, сезнең белән тагын татар кызы бәйгесе турында да сөйләшеп үтәсем килә. Белүемчә инде хәзерге вакытта аның иң кызган мизгелләре, чөнки аның сайлап алу турлары бара дип беләм. Кызларны гадәттә нәрсәгә карап сайлыйсыз? Әйе, безнең чыннан да ниһаять республика күләм татар кызы 2022 бәйгесен без старт алдык. Быел biz аны барлык Татарстан районнары катнашында, шулай ук шәһәрләр катнашында оештырабыз. Татарстан буенча безнең 5 зона, шулай ук айрым Казан буенча сайлап алу этабы һәм беренче тапкыр республика күләменең 2 көнлек ярым финалы узачак. Нәтиҗәдә инде без 1000-нән артык катнашучыны көтәбез. Менә кичә генә без Саба зонасына барып, ярым финалисткаларны сайладык. Сайлауга килгәндә инде әлбәттә без сайлыйбыз, безнең критерий бар. Ул безнең беренчесе ул тәкъдим итү, үзең белән таныштыру, аннары безнең иҗади этап. Иҗади этап дигәч инде ул бию җыр гына түгел. Белемне дә күрсәтүдер. Белемне дә күрсәтү әлбәттә. Картина ясый икән, матур картиналарын күрсәтә. Бу инде әлбәттә шәхескә кагылышлы, ул аны ничегрәк үзе тәкъдим итәчәк. Шулай ук безнең аерым интеллектуаль этап каралган. Анда безнең Татарстан, татар тарихыннан хәзерге гомумән көнкүрешкә кадәр инде гомумән күзаллауларын, карашларын белү өчен, шулай ук безнең дефиле, милли киемгә дә инде игътибар бирелә. Купальникларда юкмы? Biz иң популяр сорау купальникларда чыгалармы кызлар дип. Ну, шаяртып әйтәм инде. Юк, купальниклар юк. Республика күләменә менә без июнь башына кадәр сайлап битерәбез һәм ноябрь урталарында республика күләменең зур күләмдә тамаша ясап финалын оештырабыз. Көз көне планлаштырабыз. Без ниһаять, без инде 2-3 тапкыр көннәрен алмаштырдык.
Халыкара татар кызы бәйгесенең финал тамашасы безнең сентябрь башында Үзбәкстан Республикасының Ташкент шәһәрендә планлаштырыла. Бу әлбәттә инде мин сезгә оештыру моментлары турында сөйләп уздым. Татар кызы бәйгесенә килгәндә инде ул бәйге диләр, ләкин бу бәйге түгел, миңа калса бу шундый, миңа калса һәрбер кызның тормышында була торган кечкенә сәяхәт. Чөнки бу чыннан да кызлар киләләр 18, 20, 25 яшьлекләр. Кемдер үз юлын эзли, кемдер үз юлын тапкан, ләкин бәйге ахырында алар чыннан да шундый билгеләнгән, үз фикерле шәхесләр булып формалашалар һәм чыннан да без нәтиҗәсендә күрәбез. Икенче төбәкләргә карасак та, Татарстан буенча да алар һәрберсе нинди дә булса өлкәдә, кемдер бизнес ача, кемдер мәгариф өлкәсендә, кемдер мәдәният өлкәсендә, кемдер телевидениедә эшли. Шуңа күрә безнең кызлар югалып калмый һәм Татар кызы бәйгесе ул яңа формат кызларны һәм шәхесләрне үстерү проекты дип әйтер идем. Кызлар, менә бер-ике сүз белән әйтсәк, чын татар кызы нинди булырга тиеш? Ул менә безнең спектакльләребездәге Галия Бану, Мәйсәрә, Сәрвәрләр кебек оялчан, тыйнак булырга тиешме? Әллә инде ул заманадан калышмыйча алга барырга тиешме? Миңа калса татар кызы дигәч инде нинди дә булса шундый шаблоннар булырга тиеш түгел. Гомумән, ул үзен ничек тоемлый, үзен ничек хис итә, ул шулай күрсәтергә тиеш. Димәк, үзе булып калырга тиеш. Үзе булып калырга һәм үз юлын табырга тиеш. Һәм чыннан да теге без ябылырга тиеш, без калфак кына киеп йөрергә тиеш, без кайда сезнең брошка, андый формат түгел инде. Калфаксыз да татар кызы булып кала ала. Шуңа күрә инде без тел мәсьәләсенә килгәндә республикада әлбәттә без телгә бик зур игътибар итәбез. Ләкин регионнарга килгәндә инде үзегез беләсез, төрле регионнарда төрле ситуация, әлбәттә елдан-ел аның үсеше бар. Ләкин татар кызында теләге бар икән. Без әлбәттә аны финалга чыгарабыз. Теле булмаса да, нәтиҗәдә менә бу 10 көн дәвамында кыз татарча сөйләшергә өйрәнә һәм чыннан да без аның нәтиҗәсе итеп күрәбез. Димәк, инде иң мөһиме үзе булып калсын, әйме? Үзе булып калсын. Кызлар, менә ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашты. Сезгә барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар һәм әлбәттә инде яңа идеялар теләп калабыз. Сау булашабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.